May bayramlar ötüp gitti, demek tizden jey jidi. Olar için jey yoldan tış işte bulsa, bolalar için bari tek yollar hem köngülli vakıgalar. Bugünkü sekünde küplerimiz bile bolalar da olardan kalışmışa, matur hem şep kiyinirge yarata. Biz de bugün nekmana şunday jire kildik, ol da bulsa Jingu prospekti 139'da 2 adresi boyunca ornaşkan Çiko kibiti. Konakta popüler jırşı Leysan Gimayeva, onun kızı Zeynep, Aslan Mirgayazov hem stilist Güzel Garipova. Шоу-біз тапшыруын башлайбыз. Сәлем! Dostlar, әлеге мезгілде менің yanımda стилист, популяр стилист Güzel Garipova. Güzel, сенен де біздің көп күні йылдызларында киіндіресің, міне жауап берелісің қарашына. Балаларыны киіндірге ауыр ма, яйсе ұлыларыны ма? Bir kişini de kiyindirge ağır түгел. Her kişini de özünçelikli матур итеп киендирге була. Шуңа мен балаларды киендирге бик тә яратам. Біздің бетінде киімдер сезон бойынша сайлана алды болса, қыш, жай, яз, күз дегенде қойсы сезонда сен оңайлар ақшыларға? Жай кенә әлбәттә. Монда инде матур җәйгә якты төсләр белән эшләргә була. Шуңа күрә мин җәй көне киендиргә кешеләрне бик яратам. Менә олылар яки яшьләр, балалар дип әйтик, кайсылары күбрәк сиңа мөрәҗәгать итә ярдәм белән? Миңа күбрәк яшь кызлар мөрәҗәгать итә һәм яшь егетләр. Мин аларны ешрак киендерәм, өлкәннәргә караганда һәм балаларга караганда. Бу инде ничек дип әйтим, гади гардероб сайлау яисә берәр бәйрәмгә багышланган кием алу буламы? Төрле мәҗлесләргә дә киендереп була. Көдәл киемнәр, шулай ук зәвыклы киемне дәгән сайлыйбыз. Без шундый бер зур матур капсула ясыйбыз киемнәргә. Әле мин ишеткән идем, белмим дөрестерме юктырмы, син өйгә барып, әлбәттә синең аны мәсәлән менә берәр мин сиңа мәсәлән мөрәҗәгать иттем, син минем өйгә килеп, минем гардеробны тикшереп, аны чистартып, кирәкмәгән әйберләрне ташлап, кирәкләрен куеп, шулай эшлисең, дөресме ул? Дөрес, ул русча әйткәндә разбор гардероба дип атала. Без киемнәрне борлыйбыз дагын һәм яхшыларын гына калдырып, тагын үзебез шуңа шопинг лист ясыйбыз. Менә бит, димәк синең эшең шулай ук җиңел түгел. Рәхмәт бик Güzel. Güzel, син менә балаларга киемнәр сайлаганда нәрсәсенә, кайсы җирләренә игътибар итәсең? Беренчедән мин аның качествосына игътибар итәм, әлбәттә. Ул бик әйбәт, бик яхшы булырга тиеш. Монда инде натураль материаллар гына булырга тиеш. Шулай ук ул балаларга ошарга тиеш, әлбәттә. Якты ачык төсләрдә, шулай ук матур. Балаларга зоррак кием алырга ярыймы? Безнең бит инде менә элек-электән килгән әйбер. Без инде менә мин үзем дәгән абыйдан калган киемнәрен кайр вакытта кидем, шулай ук зоррак размерлар алып, үсеп җиткәнчә кадәр киеп бирдем. Минем уйлавымча, алай эшләргә хәзер кирәк түгел. Размерга карап алырга кирәк һәр балага. Матур булсын, аңа уңайлы булсын, имеш. Шуңа күрә барыбер игътибар итегез, размер туры килергә тиеш. Менә бит ярар комача аламыйм, уңышлар. Рәхмәт. Aslan Mirgayazov, Aslan, сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт. Әлеге образны киеп ничек уйлыйсың, кайда барырга була? Кинога, фотосессияга һәм тагын бик күп торговый центрларга. Әлеге образың сиңа ошыймы? Бик. Алабызмы бүген? Әйе. Зейнәп, бик матур киенгәнсең, сиңа ничә яшь? 3. Әлеге киемне бүген
Иң алып кайтып китәсеңме? Әйе. Чика кибетендә балалар өчен бик зур ассортимент. Ул да булса киемнәр, коляскалар, уңайлы аяк киемнәр биредә бар да бар. Килегез, рәхим итегез. Кечкенә балалар белән юлда йөргәндә алар өчен махсус уңайлы автокреслолар һәм шулай ук менә дигән шәп коляскалар бар. Чика кибетендә сез яңа туган сабыйларны карау өчен төрле кирәк яраклы әйберләр карый аласыз. Йокы, ашату, юындыру өчен әйберләр бар. Шулай ук кызыклы, яхшы уенчыклар таба аласыз. Ләйсән, ниһаять сиңа да чират җитте, дуслар. Ләйсән Гыймаева үзе минем янымда әлеге мизгелдә. Ләйсән, май бәйрәмнәре ничек үтте? Май бәйрәмнәре гадәттә бит инде ул кешенең эшләп үтәргә тиеш. Бакчада, кемдер анда юа. Инде кешеләргә генә сөйләмәр, үзем сөйләмим. Дөресен әйткәндә онытылды да инде ул шукатлы тиз узып китте. 10 көн бит инде ял иттек. 3 көнгә булатны сплавка җибәрдем мин ул көннәрдә. Әйе, шул көннәрдә инде балалар белән үзем генә бакчада Туктары, ул вакытта яңгыр яуды, инде бакчага чыгарга мөмкин Кызу иде ул көннәрдә. Май бәйрәмнәрендә кызу иде Ләйсән. Айса бакчада эшләгән инде. Ләйсән, син бит безнең бик популяр җырчы, блогер, бөтен әйбергә дә өлгерәсең, ләкин бүгеннән нишләптер сине күбрәк әни буларак кушасы килә, чөнки инде син безнең 3 кыз әнисе. Ул бит инде бик авыр эшләрнең берсе шулай бит, бу тормышта инде иң төп эшең, иң яраткан эшең берсе менә әйт әле 3 кыз әнисе булырга ничек ул? 3 кыз әнисе булу беренчедән бик җаваплы эш. Гомумән, бала кешенең әнисе булу инде ул бик җаваплы эш. Әлбәттә. Мин теге малайлар белән ничек буладыр, анысын әйтә алмыйм. Үземдә 3 кыз булгач инде ничектер инде ул балаларга, кыз балаларга бигрәк тә теге тәрбия ягыннан ничектер котырак булырга кирәк дип әйтиммесен. Ни өчен? Чөнки теге барыбер кыз бала, барыбер әтисенә иркәләнә бит инде ул. Әнине ул күбрәк тыңлый. Шуңа күрә менә безнең гаиләдә мин күбрәк строгирак әни инде. Булат. Булат инде ул һәрчак бәйрәм. Юкка гына бәйрәм автограф. Менә Булатка килгәндә, Булат 3 кыз белән ничек? Менә син үзеңнең позицияңны аттың. Шулай димәк, Булат күбрәк иркәли, Булат күбрәк рөхсәт итә дигән сүзме инде беләсең? Инде әти кеше теге безнең гаиләдә бер ират булгач, ул инде күбрәк теге алар белән серләшә, кичкенәсе белән инде күбрәк уйный. Ул бит инде теге уллары үскәнне бик күрмәде дә, балалар белән, ул кызлар белән күбрәк мин вакытны үткәрәдем. Хәзер инде ул ничектер аңа ул бик тәмле, шундый бик иркә бала бит инде ул безнең. Теге кадерен белеп кенә үстерәбез дип әйтәсе килә инде. Субханалла. Менә улы кыз дигәннән Ләйсән, улы кызың инде хәзер Аллага шөкер үсеп итте дисәк тә, ялгыш булмаса, ярдәм итәме менә кичкенәләр белән, булышамы? Кичкенә балаларны карарга дип әйтәм, сеңел кешеләрен. Әйе, карашалар инде алар икесе дә, Таңсылуга 15 яшь, Зифага 11 яшь бит инде, алар бит инде зур кызлар инде хәзер. Булышалар, ләкин инде вакытлары күп калмый. Теге иртәдән кичкә хәтле мәктәптә, хәзер менә огы биреп йөри Таңсылу инде вакыты күп калмый, ләкин каникул вакытында, ял көннәрендә алар инде гел аның белән уйныйлар, бик сагынып кайталар. Булышалар, әлбәттә, алар минем уң кулларым инде. Мен калса сез бөтен эшендә бергә эшлисездер әле, хәтта кыш көнендә ялгышмасам Булат үзенең Инстаграмына бер кызыклы видео язма куйган иде. Сез анда 5 бергә чыгып, кар чистарта идегез ялгышмасам ишек алдында. Шундый эшләрне дә бергә башкарасыз. Инде онсы теге кызык өчен генә булды. Видео өчен генә төшергән әйбер. Сез төштегез дә, чыктыгыз һәм кирип киттегез, Булат үзе кереп бетерде. Чыктык, кызлар видео төшерделәр дә кирип киттеләр. Менә бит, әфәрин, шулай кирәк тә инде ул. Киемнәргә килгәндә, Ләйсән 3 кыз безнең митимне электән ничек иде күп кенә кешенең инде абыйлардан калган әйберләрне киеп йөри идек, апайлардан калган әйберләрне кия иделәр инде кызлар дип әйтергә кирәк. Сез ничек карыйсыз әлеге бергә? Киемнәрне гомумән ни шаласызмы балаларга? Чынлап та менә без үскәндә без шундый син бит әле яшьрәк барыбер инде. Без үскәндә вообще киемнәр юк иде, кибеттә юк иде. Әтиянең акчасы бар, ләкин сатып алырга әйберсе юк иде. Шуңа күрә мин инде апалардан калган әйберләрне еллар буе сөйләрлек ни түгел инде, бик теге кызганыч хәл дип әйтсәм дә була инде. Хәзер чынлап та бик шундый менә рәхәт тормышта яши балалар, нәрсә кирәк, шуны алып биреп була. Кыз балалар чынлап та үсә төшкәч, подростковый возрастта менә бу яшь-үсмер вакытта бигрәк тә матур итеп киенергә яраталар. Мода. Әйе, бер-берсенә калышмаска тырышалар инде. Шуңа күрә теге безнең кызлар ул хәтле ничек дип әйтим, бик таләпчән булмасалар да, кирәк әйберне алып торабыз инде.
Ул бит хәзер менә теге бөтен нәрсәдә кыйммәтле дип кенә әйтеп булмый, доступный бәягә дә бар. Шуңа күрә ничектер менә шулай җайына Вакыты җиткән сайын алдап алмаштырып торасыз. Шулай бит. әлбәттә. Иң мөһиме шул. Шулай кызлар дигәч инде менә син үзең күбрәк әни буларак кайсы сезонга киемнәр алырга яратасың? Безнең бит инде үзең беләсең сезоннар күп. Кыш көне бар, җәй бар, яз бар, көз бар. Менә кайсы сезон синең яраткан киемнәр алу өчен яраткан сезоның? Үземә дип сорыйсыңмы кызлар? Үзеңә дә, балаларга да. Әлбәттә җәй. Җәй. Мин гомумән җылы яратам, кояш яратам. Җәй көн ничектер рәхәтләнеп шундый гардеробны алыштырасы килә бит инде ул. Мин күбрәк җәй яратам. Ләйсән, без бит инде бүген балалар кибетендә кечкенә кыз, сөйкемле кыз Зәйнәп белән бергә шулай бит. Әлеге кибет, Чика кибете турында ишеткәнең бармы? Әлеге кибет турында ишеткәнем бар иде, бик теге килгән булмады. Менә әле икенче или өченче тапкыр килү. Киемнәр бик сыйфатлы диләр, шулай бит. Бүген менә сер итеп кенә әйтер дигән хәршин Зәйнәпкә берәр нәрсә булса алачаксың. Ул инде күбрәк тә киемгә түгел, әле уенчыкларга кызыга торган вакыты. Шуңа күрә ул нәрсәдер анда кызыгып карап йөри, уенчыклар янынан алып китеп булса, Чөнки әйбәт булыр дуслар иде. бүген биредә киемнәр генә түгел, әлеге кибеттә шулай бит монда инде төрле коляскалар да бар, уенчыклар да, гомумән балаларга белән нәрсә кирәк, бөтен әйбер дә бар. Әгәр дә балагыз белән киләсез икән, сез чыгуын чыгырсыз, ләкин балага чыгырмый икән ансың түгел шулай бит. Ләйсән, менә 3 кыз, өчесе дә 3 төрле характерлар буенча менә синең бит инде кайсыгыз кемгә ошаган күбрәк? Характерлар инде дип сорыйсың, әйме? Олы кыз безнең бик шундый аралашучан инде. Күп сөйләшергә ярата, бәлки ул ягы белән әтисенә ошагандыр. Уртанчысы шундый тыйнак, сабыр, аз сүзле, менә ничектер аннан инде аның белән дуслашып китүе ничектер әкренрәк булырга мөмкин. Чөнки ул менә шулай аның үзенә генә рәхәт, ул ничектер менә шулай бер үзе булырга ярата инде күбрәк. Кичкенәсе турында менә үзең күрәсең инде ул. Субханалла. Ул әйтә сүзен әйтергә дә мөмкин, ул теге киресенә катса аны шулай бер нәрсә шәтеп булмый. Менә шундый үз сүзләргә әле ансын. Бераз тәрбияләргә кирәк. Ну, ансын әлбәттә вакыт белән булыр. Киләчәктә менә балаларыңның кем булуларын теләр идең? Бу инде кеше буларак та, һөнәр ягыннан килгәндә дә. Ну, менә олы кызым бит әле 15 яшькә җитте, мен һаман да кем буласын төгәл генә әйтеп бирә алмый. Аның инде күбрәк үзен теге ул безнең җырлый бит инде. Сәхнәдә күрәсе килә, минем җырчы буласы килә дип әйтә инде, ләкин аны шулай ук теге әйтеп булмый әлегә. Ул 9нчы классны гына тәмамлады. Шуңа күрә нинди һөнәр сайласалар да инде без инде Булат белән поддерживать итәчәкбез. Ну, бу миңа калса иң мөһиме бер шулай бит. Әтиеңнең ничек дип әйтим инде рәхмәтен алу, ярдәмен алу, сине һәр вакытта сиңа тергеч булу бу инде афәрин. Бар бит әле шундый әти-әниләр кайчакта теге баланың теләге буенча укытмаска да мөмкиннәр. Үзләренең ничектер үзләренең бер юнәлеш күрәселәре киләме? Без бу яктан инде һәр вакыт әйтеп киләбез, нәрсә белән шөгыльләнәсегез килә, шул юлдан барыгыз дип инде. Менә Ләйсән, өчесе дә киләчәктә эстрада юлы буенча китсәләр. Юк, мин инде 100% теге беләм, уртанчысы ул юл буйлап гомумән китмәячәк, чөнки аны ничектер менә дизайнер һөнәре кызыксындыра, ул рәсемнәр ясарга ярата. Кичкенә турында гомумән әйтеп булмый әле, ул җырлыймы, ул бийме, белмим, шунда йөри, йөгереп. Әйтеп булмый ул турыда. Менә Ләйсән Гимаева Инстаграмда һәм Ләйсән гади тормышта нәрсәсе белән аерылалар? Белмим, бер нәрсәсе белән дә аерылмыйдыр. Димәк, син шәхси тормышта нинди Инстаграмда да шундый? Ну, Инстаграмда нәрсә белән аерыла, шул фильтрлар белән бәлки. Фильтрлар белән, әлбәттә инде. Танысың мине фильтрда һәм хәзер. Шулай ук инде ни, вайннар төшерәбез бит инде, вайннар төшергәндә төрле образга керәбез инде. Менә кызларны вайнга кертергә исәп юк иде малай булай, теге бер кызыклы идеялар алып. Менә кызыклы идеялар булганда без инде аларны ничектер берничәсендә бар, алар катнашканнары бар, ләкин аларның бик теләкләре юк шул. Алар үзләренчә, алар күбрәк TikTok вариантларын карыйлар инде. Күбрәк алар үзләренчә төшергә яраталар. Уртанчысы TikTokка видеолар төшерә, зурысы инде үзенең Instagram аккаунтын алып бара. Димәк, әлегә икәү генә Булат белән. Ләйсән, бизнес төзү яисә бала үстерү кайсысы авыррак яисә кайсысы җиңелрәк?
Хәзер син теге хатын-кызларны икәгә бүлдең инде. Карьера ясаучылар һәм бизнес-вуменнар да бар. Ләкин шул вакытта менә бала үстергән бизнес-вуменнар да бар дип әйтүем. Кайсы синең уйлавыңча менә авыррак, кайсы җиңелрәк? Мен калса ике юнәлештә авыр, чөнки икесен бергә алып бару тагын да авыррак. Бизнес төзегән инде син барыбер гаиләне, балаларны икенче планга калдырасың. Аны я әниләр карый, я нянялар карыймы, аны ничектер алып бара дип әйтсәләр дә, бу булай дип ишекләрне ачып карасаң, ул бары шулай. Бала тәрбияләгән хатын-кызлар инде, алар инде әлбәттә бизнесны шулай ук теге алып барырга тырышалар, ләкин бары беренче планда балалар булса инде, барыбер ул ничектер гаилә беренче урында була. Ләйсән, балаларны күбрәк кайда киендерәсез? Зур кызларым минем үзләре киенергә яраталар. Хәзер инде яшь булгач. Алар сәүдә үзәкләренә баралар да, сәгатьләр буе үзләренә теләгән нәрсәне алып, шулай итеп сайлап йөрергә мөмкиннәр инде. Төрлечә була, мондый гади кибеткә кирип носки алган чакларда була. Шулай ук зур сәүдә үзәкләренә дә йөрибез. Менә бит. Дуслар, без бүген Чика кибетендә идек. Бүген безнең кунакта Ләйсән Гимаева, аның күркәм кызы Зәйнәп, шулай ук Аслан Миргаязов, киенегез балалар өчен гомумән бөтен әйбердә бар, шулай бит Ләйсән. Бар, ой кименә хәтле бар. Менә Ләйсән Шаһит иптәшләр, шуңа күрә Җиңү проспекты 139-да 2 адресы буенча урнашкан Чика кибете сезне көтә. Килегез, балаларыгызны сөендерегез, үзегезнең дә кайфларыгызны күтәрегез. Ләйсән, бик зур рәхмәт килгәнеңә, әлбәттә бик зур рәхмәт килгәнегезгә дөресрәге. Чакыруыңызга рәхмәт. Алга таба зурдан-зур уңышлар, әлбәттә киләчәктә инде Зәйнәпне үскәч тагын бер күрешербез әле дип шанып калам инде, бәлки бүтән җирдә. Зур уңышлар, иҗади уңышлар, җәйгән инде планнар. Тиз генә сер итеп. Җәйгә эшләргә һәм ял итәргә. Египет, Төркия. Ничек туры килә? Әлегә белмим. Төркия ябык. Рәхмәт бик зур Ләйсән. Ярый, үзегезгә рәхмәт. Пока-пока. Бәхет ул дөньяга килгәннән бирле сәяхәт итү. Сәяхәтегез тагын да матуррак булсын өчен Чика кибетенә килегез. Балаларыгызны саклагыз, яклагыз һәм матур киемнәр белән сөендерегез. Шоу без балалар турында, йолдызлар турында барысын да беләбез. Бездән аерылмагыз. Сау булыгыз. Пока-пока.